bilen master-class ötküreşekmen. Min sizni özüm bilen birge işlerge ijadi hizmetleşlikке çakıram. Min size hazır puzzle'lar koydum. Siz şu puzzle'larda indi düzelsiz nerse kelip çıkanını anlara eytesiz. Sizin nerseler kelip çıktığında ye birinci gruptan sorayım. Üçüncü numara cevap vereyim. Kadın kızlarının milli çubuları bizim basılarda kelip çıktı. Rahmet sizge. Buna ikinci gruptan sorayım hazır. Üçüncü numara cevap vereyim. Tatar kadın kızlarının kopakları kelip çıktı. Rahmet sizge. Emine üçüncü gruptan nerse kelip çıktı ekan. İkinci numara cevap vereyim. Tatar halkının burungudan kelgen milli ayak kiyimi şitik. İkramay yuvarıklarız. Bolda, gezek, bilezik, olpa, şulpa, şeş tenkesi, kolpak, şitek, mine bularını kimler kiygensin? Tatar kadın kızlarına has aybirler bular. Bizeni aybirleri hem kiyimler. Şulay bulgaç, biz bugün sizin bilen tatar kadın kızları hakkında söyleşiriz. Bizim temamız 20. yüzyıl tatar edebiyatında kadın kız obrazı. Oldığınızda edebi eserlerden üzükler bulgan idim. Edebi eserden üzük hem avtırı, onun ismi toralıp tura, siz onlarını birge toplarga teyiş bulasınız. Bizning Hadi Taktaş'tan Urman kızı. Şiirinden üzük bilingan. Tabi yo'roy. Emine obrazı. Rahmat. İkinci gruppadan birinchi nomer javob bering. Yuvalgan motorluk Hadi Taktaş'nıkı. Min yeşilimi yuvalttır. Min analığını yuvalttır. Hadi Taktaş'ta Mehmet Dövüz. Mehmet Dövüz'ü tanısızlık. Ben şöyle Hadi Taktaş'tan alsu şeker. Kim avtırlığı da buldu? Var arasında avtırı Hadi Taktaş mı? Demek bizim maksatımız 20. yüzyıl tatar edebiyatındagi xotin kız obrazını Taktaş ijodi ürünlerinde beyanlayın. Obrazlarning sifat derecesini oshirlov, avtor aytayotgan fikrini belgilaydi. Niçin naq bilan Taktaşni olamiz biz? Niçin Taktaş ijodidagi xotin kız obrazına e'tibor etamiz? 17 yilga keldik ham 17 yildan so'nggi shurda siyosatda beknab o'zgarishlar bo'ladi. Ham xotin qiz yazmishina da bu ta'sir etadi. Shu tariqa tatar edebiyotida dunyo so'z san'atidagi shekilli xotin qiz obrazi g'oyat muhim o'rin biladi. Ham endi nishkak hisli Taktaşda buna e'tibor etmishi qolmagan belgili. Sizning oldingizda oq qog'oz betlari bor. Hozir siz shunda yozachaksiz. Men sizga mana aytib yozdiram. Birinchi nomerlar yozacak. Xotin qiz ozodligi problemasi ko'tariladi. Kerakli xotin qiz kiyimga tanqid, anidan ruxsatsiz yurishga tanqid, g'oliya o'z fojiasining sababini izlaydi. Bularning qaysisi sizning she'ringizga to'g'ri kelayotgan? Mana oldingizdagi she'rni qoraysiz. Mana aylanlarga e'tibor etingizali. Qo'shmoqlarga, stenolarga mana shular yozilgan. Siz ham shunda borib bosashaksiz. Niçin bu to'xtalishni sayladingiz? Shu haqda boshqa guruhdagi kishilarga borib so'raysiz. Seri boshlaydi kishi, uzunroq kishi. Boshladik. Min deganizek, min yeşillerimni yuvalttım, min analarımni yuvalttım. Hatırda verildi. Onlar diye şu. Bizim şahsi yadımdan Önce xotinlar iptaşıga sizga narsa söyledi. Hadi Taktaş'ın yuvalgan motorluk eserindeki Galiye'nin faciasının sebeplerini anlattılar bize yetişlerimiz. Bizge Hadi Taktaş'ın Mehmet Dövüz'ünden Zübeyde'nin eniden rüksetsiz yürüge, enisinden rükset sıramayınca yürüge temkitlene. Matur sifat muhim, yaxshi natijalarga keladi. Tuyulayın dur. Eniden başına biz eniden rükset sıramayınca yürüge yorulmayı. Biliriz ana şulay. Yaxshi. İki grupga birlashtirdingiz. Sizga bilan shulay iki grupga birlashib o'tirsiz siz. Sizning oldingizda mana zo'r oq qog'oz betlari. Hem siz shunda hozir rasmlar yosaga tegish qilashingiz. Tatar xotin qizi obrazi tasvirlaysiz. Bu gruppa bizning yosa milliy tatar xotin qizi obrazini, bu gruppa bizning yosa kerakli xotin qiz obrazini.
чыгыш ясый. Хәзер сезнең группаны беренче чакырам. Рәхим итегез. Хәзерге заман хатын-кызы машина йөртә, ул эшлекле хатын-кыз. Шуңа күрә аның кулында һәр вакыт мобиль телефон, кесә телефоны. Бу хатын-кызны без чын мәсьәләсендә ирекле хатын-кыз дип әйтә алабыз. Бу милли хатын-кызда без ана рәсемен ясадык. Ул һәр вакытта чисталыкка, сафлыкка омтыла. Шушы матурлыкны ул үзенең балаларына тапшырып, гаиләсендә үрнәкәни булып, һәм гомумән җәмгыятьтә үзенең тоткан урынын исбатлап күрсәтә. Рәхмәт сезгә. Урыннарыгызга рәхим итегез. Сез һәр ике группа үзегезнең бүгенге көн һәм милли хатын-кыз образын якладыгыз. Хәзер һәр ике группада уртак булган сыйфатны ачыклыгы. Уртак фикергә килдек инде без. Хатын-кыз, милли хатын-кыз һәм ирекле хатын-кыз ана булып калырга тиеш. Нинди генә заманнарга туры килмәсен, ул хатын-кыз иң беренче чиратта ул ана булып калырга тиеш. Такташ фикерләр белән сезнең фикерләрегез тәңгәл килә микән? Талантлы хатын-кызның ирекле, белемле булып, җәмгыятькә, милләткә файда китерүен хуплый. Такташ. Югалган матурлык исемле 9 пәрдәлек роман пьесада никаксыз гаиләләрне күрәбез. Газиз белән Галиянең советча туе тасвирлана бирелә. Әлеге туй эчү, исерү, горько кычкырудан гыйбарәт. Хәтта бирдә хатын-кызларда эшчә кызганычка каршы. Галиянең сиңа Зөбәҗәк нәрсә булды дип соравына каршы Зөбәҗәк миңа эшү начар тәэсир итте дип җавап бирә. Менә моннан чыгып инде без Галиянең бәхетсезлеге сәбәбен тагын да күрәбез. Димәк, Галиянең бәхетсезлеге сәбәбе нидән гыйбарәт? Бу әсәрдә советча туй уздырабыз диеп, ияреп, хатын-кызлар да аракы күтәрәләр, эчүчелек проблемасы күтәрелә. Димәк, Хәдит Такташ бу хакта менә 28нче елда язып чыккан. Бу проблема бүген дә дәвам итәме? Bu problema әле дә бар. Шуңа күрә аңардан тулысынча арынмый торып, җәмгыятебез дә алга китеш күренмәячәк. Яхшы, рәхмәт сезгә. Хәзер фикерләребезне туплыйбыз. Димәк, Такташ гомумән нәрсә әйтергә теләгән менә без бүген караган әсәрләрдән чыгып, шуңа нәтиҗә ясыйбыз. Димәк, Такташ безнең революция һәм революциyaдан соң булган тормышны күргән һәм шушы чорда яшәгән хатын-кызларга үзенең төгәл бәясен биргән. Хәзер шул хакта сезнең фикерләрегезне ишетергә телим. Әминәне Хәдит Такташ күрәсе килә, ирекле, белемле итеп, җәмгыятькә, милләткә файда китерүен тели. Хәзер хөрмәтле коллегаларым, сезгә мөрәҗәгать итәргә телим. Сезнең җавапларыгызны тыңларга телим. Такташның идеясе нинди булды икән? Такташ революцияга кадәр талантлы хатын-кызны ирекле итеп, белемле итеп, җәмгыятькә файдалы итеп күрәсе килә. Бу идеясе аның Урман кызы әсәрендә Әминә образында чагылыш таба. Революциядан соң язылган әсәрендә Хәдит Такташ татар хатын-кызының тәртипсезлеген күрә башлый. Монда инде хатын-кыз ирек алдым диеп, кыска итек кия. Бу инде җырым сиңа булсын дигән шигырендә чагыла. Рәхмәт сезгә. Хәдит Такташ үзенең кайбер әсәрләрендә ул җәмгыятьтәге үзгәрешләргә карата ризасызлыгын белдерә. Мәсәлән, үзенең югалган матурлык әсәрендә без шуларны күрәбез. Сез үз фикерләрегезне әйттегез, Такташ шигырьләренә анализлар ясадыгыз һәм үзегезнең хатын-кыз образын тудырдыгыз, аларны чагыштырдыгыз, уртак сыйфатларын таптыгыз һәм инде без бүген нинди нәтиҗәгә киләбез. Һәр вакыт милли йөзебезне югалтмыйча, аналык вазифаларыбыз хакында онытмыйча, чын татар хатын-кызлары булып кала алсак иде. Хәдит Такташ та менә ана образын югары дәрәҗәгә күтәреп, зурлаган, мактаган һәм бүгенге мастер-классны Хәдит Такташ сүзләре белән тәмамлыйсы килә. Ана, бөек исем, нәрсә җитә ана булуга? Хатыннарның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Рәхмәт.